Ягъни без бер дулкында, футбол дулкынында. Ниһаять, иң көтеп алынган вакыйга килеп җитте. Казаныбыз футбол буенча дөнья чемпионатын каршы алды. Кызу уен инде башланды һәм безнең дә тукталыш ясар вакыт килеп җитте. Эфирда сез көтеп алган Яшьләр тукталышы. Спорт башкаласы Казан беренче матчны инде кабул итте. 20 июнь Испания һәм Иран. 24 июнь Польша һәм Колумбия. 27 июнь Германия һәм Көньяк Корея җыелма командалары Казан Арена стадионында очрашачак. Футбол буенча дөнья чемпионаты турында моңарчы ишетелмәгән кызыклы мәгълүмат алдагы минутларда. Яшьләр тукталышы дәвам итә һәм минем янәшәмдә чемпионатта катнашучы кызлар. Волонтерлар, волонтерлар. Дуслар, чыннан да минем янәшәмдә инде шушы чемпионатның иң төп кешеләре дип әйтсәк тә була, ул ярдәмче кешеләр. Волонтерлар, кызлар, кәефләр ничек сезнең? Шәп! Шәп, супер! Әлбәттә инде сезнең хәзер иң кызган вакыт, әйеме, эшнең бик күп эшегез. Ләкин шулай да сез инде менә безгә вакыт табып интервью бирергә булдыгыз. Шулай да менә әйтеп китегез әле, сезнең вазыйфаларга хәзерге вакытта нәрсәләр керә, нәрсә белән шөгыльләнәсез сез? Без безнең төркем белән үзебезнең туган илебезгә файдалы булырга телибез, шуның өчен без волонтерлык белән шөгыльләнәбез. Без һәр көн, һәр иртәне зарядка белән башлыйбыз һәм һәр көнне Казанның кунакларына булышабыз, кая билет үзәге урнашкан, кая Fan ID үзәге урнашкан, шуны күрсәтәбез. Белүемчә, сез студентлар, әйеме? Юк, мин без мәктәптә укыйбыз, без укучылар. Инде ничәнче сыйныфта укыйсыз? Кемдер 10 сыйныфта, кемдер 11 сыйныфта укый. Ә ничек соң сезне шулай сайлап алдылар? Нәрсәгә карап сайлап алдылар? Безнең бик нык конкуренция булды, чөнки меңнән артык кеше волонтер булырга теләде. Һәм алардан 400 кеше сайладылар. Безне карадылар, ничек без инглиз телендә сөйләшәбез, ничек без кешеләр белән аралаша беләбез һәм ничек без актив кешеме без. Ә шулай да менә безне инде сез шулай матур итеп биеп каршы алдыгыз. Гомумән, шушы менә сезнең шушы яшьләр, аларның максатлары, аларның бурычлары нәрсәдә чагыла? Мы занимаемся тем, что рассказываем гостям и жителям столицы о том, какие достопримечательности есть в нашем городе. Ребят не просто рассказывают и информацию дают, но для них еще проводится очень много конкурсов интересных в рамках волонтерской деятельности. Наша палатка называется «Лев Яшин. Наш кумир». Слоган наш «ФИФА Россия. Мы за мир. Наша задача представить нашу палатку ярко и интересно, чтобы любой гость смог прийти и получить информацию не только о достопримечательных, а об истории футбола, о нашем родном городе, о национальном быте и так далее. У нас есть пожелания, мы проводим голосование наших гостей, кто за какую команду голосует, а потом будем подводить итоги. В нашу палатку постоянно приходят посетители, и у нас нет времени для отдыха. Мы постоянно общаемся. Посетителей очень много, и они приходят из разных стран, не только нашей России, но и из разных стран мира. У нас сегодня были бразильцы, португальцы, были люди из Африки. Все мы отмечаем на нашей карте флажками. Это только, да, мы только начали работу, но у нас уже очень плодотворно и интенсивно. Волонтерлыкка алуның төп критериясе, әлбәттә, инде сәламәт яшәү рәвешен алып бару. Һәм шуңа да инде безнең шушы яшьләребезне нәкъ менә волонтерлыкка алганнар да. Шулай бит, дөрес әйтәмме? Без республиканың наркотикларга каршы көрәшче проектының катнашучылары. Менә бу минем балаларым, без городской детский эколого-биологический центрдан безнең кружок «Стриж» дип атала, «Стремлюсь интересно жить». Без төрле акцияларда катнашабыз. Шушы наркотикларга каршы көрәшче проектта без инде бик күптәннән, ул 2008 елдан, менә шушы балалар бик актив катнашалар бөтен акцияларда. Кызлар, сезнең инде әлбәттә монда шушы палаткада утырып бәлки вакытыгыз да булмастыр, ләкин күңел белән сез кайсы команда өчен җан атачаксыз? Конечно же, будем болеть за Россию. Мы патриоты нашей страны. Мы желаем победы нашей стране. Также хочется отметить, что каждому посетителю в нашей палатке мы вручаем вот такого журавля. Журавль – символ мира, добра, благосостояния. Мы вам желаем всего хорошего. И рәхмәт инде бик зур. Чынлап та һәрбер кешегә әлбәттә инде уңыш алып килсен. Әлбәттә инде футболны карыйк, бергә булыйк һәм инде без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Монда килгәнгә бик шат, барысы да бик күңелле, бик көттек бу чемпионатны, барысы да бик ошый. I happy. Объявляю открытым! Ура! Ура! Очень интересно, такое масштабное событие. Тут такая своя атмосфера. Интересно быть частью этой события. Ваня, менә син чемпионат вакытында кайларга барырга планлаштырасың? Әлбәттә, кайбер футбол матчларын һәм җанатарлар фестиваленә барырга планнарым бар. Гомумән, алдагы чыгарылышларда әйткәнебезчә, башкалабызда 90 милли чара узачак. Гомумән, Казаныбыз спорт һәм мәдәни тормышта яшәячәк. Һәм дә тапшыру башында тыңлап узган On the Wave җырын да син нәкъ менә әлеге чараларда ишетә алачаксың. Илһам Лайф сәхифәсенең бүгенге иҗади кунаклары Татарстан һәм Идел буе регионнарында иң популяр музыкантлар булып саналучы Прогульщики рок төркеме. Сочидагы Олимпия уеннары, Казанда узган Универсиада, су спорты төрләре буенча дөнья чемпионаты. Һәр чарада Прогульщики үз исемен калдыра. Nothing I can see but you to dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. Keep dancing, can't stop the feeling. Keep dancing, can't stop the feeling. Keep dancing. Дөнья чемпионатына багышлап, егетләр җанатарлар гимны иҗат итте. Һәм ул YouTube каналда яшен тизлегедәй таралды. А вообще песня стала интересна людям после того, как мы начали ее рассылать по организациям, которые связаны с чемпионатом мира, непосредственно по участникам, по командам, по артистам. И так нас начали приглашать на спортивные события, посвященные чемпионату мира в разных городах. Это Нижний Новгород, Саранск, Саратов, ну вообще разные самые места, и хотят, чтобы мы исполнили эту песню. Вообще идея песни пришла Владимиру, а потом мы начали думать, какой может стать эта песня, и пришли к тому, чтобы она была объединяющей. Вот, чтобы люди могли как-то что-то под нее делать. Пускать волну на стадионе, подпевать. Бер дулкында дип исемләнгән гимн чемпионат вакытында Казан, Түбән Новгород, Самара шәһәрләрендә узачак концертларда яңгыраячак. Мы любим футбол, я вообще искренний фанат просто английской сборной, после нашей, естественно, потому что сначала, как говорят, а потом за кого болеть будешь? Вот я буду потом болеть за английскую сборную. И я фанат клуба Манчестер Юнайтед, футбол — это моя страсть, поэтому хотелось поучаствовать очень сильно и сделать классную песню, которая действительно понравится и за которую нам будет не стыдно исполнять именно на английском языке, потому что все-таки чемпионат мира, а английский — это язык, который знают все сейчас. Поэтому песня написана именно на английском, и я думаю, у нас получилось сделать качественную работу, которой мы сами очень довольны сейчас. Прогульщики төркеменең 9 еллык тарихы бар. Шушы вакыт аралыгында алар Казанда 2 сольный концерт бирергә өлгерә. Егетләр үзләре иҗат иткән җырларны да чит ил башкаручыларына каверда башкара. 1 сентября каждого года мы отмечаем день рождения группы. И вот в этом году группе исполняется 9 лет. 9 лет нашего творчества, но оно не всегда было коммерчески успешным, потому что в самом начале мы были студентами, и это было больше как хобби. Поэтому и название оттуда, с студенческой скамьи, прогульщики думали, чтобы такого придумать, чтобы народ запомнил. И в итоге так и не смогли отказаться от этого названия, и когда уже стали часто выступать, зарабатывать своей музыкой, уже решили его не менять. Поэтому такое школьное название у нас осталось на данный момент. Белеме буенча талантлы егетләр инглиз теле укытучылары. Төрле концертларда катнашып дәрес калдырсалар да, сессияны вакытында яба торган булганнар. Нишлисең? Укытучылары булачак музыкантларга ташлама ясаган. Менә безнең тамашачыларыбыз бәлки сезнең белән әле таныш та түгелдер, ләкин шушы инде интервьюны караганнан соң сезнең иҗатыгыз белән якыннанрак танышасы киләдер. Сезнең фикерегезчә, аларга кайсы җырдан башларга кирәк, кайсы җырны беренче тыңларга кирәк? Самая лучшая песня — это новая. Новая песня всегда нам нравится больше, чем старые, потому что мы не хотим останавливаться на каких-то песнях, которые мы написали до этого. То есть всегда хочется делать новое, всегда соответствовать духу времени и интересам и нашим, и интересам наших зрителей. А начать знакомство с группой я советую с странички в Инстаграме, потому что там наша жизнь, там повседневная жизнь, наши интервью, разные какие-то тематические прикольные видео, которые мы снимаем, и нам нравится. Вот Илья у нас занимается страничкой в Инстаграме, и я считаю, что он очень креативно ее ведет. Так что начать знакомство лучше с нее. Сәхифәбезнең исеме Илһам Лайф. Гадәттә сезне нәрсә илһамландыра һәм илһам кайсы вакытта килә? Пишем песни с Ильей, и нам очень нравится писать вместе, потому что у меня достаточно нетворческий подход к материалу. То есть я больше практик. То есть я сижу с гитарой, за компьютером, у нас дома что-то вроде маленькой студии, где мы делаем демо-наброски, потом уже все это переписываем уже в хороших студиях. И для меня это больше не вдохновение, а время потраченное, усидчивость какая-то. Тогда я могу что-то придумать, что-то сделать, уже показать Илье, где уже начнется как раз голое творчество. Я черпаю вдохновение из музыки, из всего, что вообще меня окружает, какие-то эмоции, которые вызвались, например, в магазине от какого-нибудь, так скажем, неудобного случая. Который... Сез бик хәрәкәтчән егетләр, спортка урын калдырасызмы? Гомумән, бала чакта, мәктәп елларында футбол уйный идегезме? Андый вакытлар булдымы? Работа на сцене, хочется выглядеть презентабельно. У нас очень узкие костюмы, в них надо влезать. Да, поэтому Когда можем, стараемся, просто занимаемся фитнесом в свое удовольствие, без каких-то перегрузок. Но на самом деле самое интересное – это выступать на концерте, потому что тратишь неимоверную кучу калорий, когда прыгаешь, выступаешь час, потом выжимаешь костюмы. Так что для нас сцена – это спорт, они идут нога в ногу. Anything you want to dream away. Our legends every day, and that it's showing. I feel my heart beating. Oh, you make me feel. Дальнейшие планы нашей группы – это выпустить полноценный, полноформатный альбом, выпустить пару клипов, которые соберут миллионы просмотров на YouTube, и развиваться в творчестве. В полном, так скажем, объеме. Һәм инде безнең яшьләр тукталышын караучы дусларыбызга сезнең теләкләрегез. Друзья, делайте то, что вам нравится, и вы обязательно достигнете успеха. А мы поможем вам хорошей музыкой. Завтра начнется новая игра. Никогда не сдавайся в погоне за мечтой. Силы на исходе, сражайся. История пишется тобой. В погоне за мечтой. В погоне за мечтой. Казанда чемпионат, ә авылларда Сабантуй. Сабантуйлар узгач һава торышы җылыныр дип ышанып калыйк. Ваня, менә сиңа бер сорау бирим әле. Син Сабантуйларында нинди уенда катнашып, гадәттә бүләк ота идең? Айзилә, мин беркайчан да уеннарда катнашканым юк, чөнки мин һәрвакыт эштә. Аһа, димәк, мин сине аңладым. Син инде бала чактан алып баручы булып эшләгәнсең. Әйе, син ничегрәк? Мин дә шул кәсептә инде, ләкин беләсеңме, бала чак хыялы булып калды. Бер чүлмәк ватып бүләк отасым килә. Дуслар, без сезнең исегезгә төшерәбез. Быел Казан Сабантуе 23 июнь көне узачак. Ураза гаете мөбарәк булсын. Әлеге сүзләрне бүген хәтта кечкенәләрнең дә авызларыннан ишетеп булды. Зур матур бәйрәмгә кемнәр генә килмәде. Алар арасында иң көтеп алынганы күктә балкучы кояш булды. Кемдер йөгереп, ә кемдер үз машинасына утырып килде. Беркем дә үз өендә утырып калмады. Бүген монда, иншаллаһ, зур гаилә бәйрәме, иң беренче гаилә бәйрәме. Монда бит чакыралар балалар белән танышсыннар, общаться итсеннәр һәм шушы ураза бәйрәменең русча әйткәндә вкусны ощущать итсеннәр. Ла илаһа иллаллаһ Мухаммадур Расулуллаһ. Яратам мин әлифбаны һәм башка китапларны. Алардан бигрәк яратам изге Коръән Кәримне. Монда бик матур, бик күп кеше, һәм төрле конкурслар, бөтенесе йөриләр, күп кеше, шулай ук. Бөтенесе яулыкта матурлар. Мондый бәйрәмнәр күбрәк булсын, чөнки кешеләр бәйрәмнәрне яраталар, йөриләр. Сәхнәдә барган күренешкә карасаң, яңа ел белән охшашлык табып була. Балалар шигырьләр урынына догалар укый һәм алмашка тәмлүшкәләр белән бүләкләнәләр. Ай буе ураза тоттык, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен хәләл ипидән дә, судан да тыелдык. Һәм менә ай буе ишекләр ябылып торганнан соң Аллаһ Тәгалә бүген ишекләрне ачты. Әлбәттә, сөенәбез, чөнки ашарга ярый, эчәргә ярый. Һәм әлбәттә бәйрәм итәбез. Чөнки бу көнне без көттек. Бу безнең шундый бер кечкенә генә җиңү көне дип тә әйтсәк була, кечкенә генә җиңү көне. Чөнки без үз нәфесебезне, үзебезнең нәфесебез теләгән нәрсәләрне тыеп торганнан соң бүген без куанабыз, бәйрәм итәбез. Ә монда инде без күбрәк гаилә бәйрәм итеп, балалар бәйрәм итеп игълан иттек. Ни өчен? Чөнки хәзер безнең белән бергә балалар да ураза тота. Балалар да ураза тота, ул бит җәйге ураза җиңел түгел. Шуңа күрә, минемчә, без өлкәннәрнең бурычы булып тора аларга бәйрәм ясау. Без инде 10 яшькә кадәр, хәтта кыш көне дә ген, без аларга аларга көне көне буе ураза тотарга кушмыйбыз. 10 яшьтән соң без аларны әкрен генә өйрәтәбез. Мәсәлән, бала, кайбер бала төшкә кадәр сәхәр ашый. Әйтик, ярты көн ашый да, ярты көн ураза тота, ләкин әти-әни белән авыз ачу аңа менә шундый ниндидер бер җиңү хисләре бирә. Шуңа күрә, әлбәттә, баланың организмын көчләү ярамый, көчләү ярамый, ләкин әкрен генә өйрәтү, тәрбияләү ярый. Күп балалар алар үзләре теләп, өлкәннәргә карап, әбисе тота, бабасы тота, әтисе, әнисе тота, нигә мин тотмыйм ди. Мәсәлән, минем үземнең өйдә 5 яшьлек кызым, мин дә ураза дип йөри. Шулай, су эчеп качып кына. Менә уразаны боздым әле ди. Шуңа күрә балалар аны күрсә өлкәннәрдә, алар үзләре кызыга. Менә шуңа күрә мондый бәйрәм алар алар урысча әйткәндә заслужили этого. Алар моңа лаек. Шуңа күрә без аларга бу бәйрәмне оештырырга тиеш. Балалар рәхәтләнеп, уйнап, күңел ачкан вакытта, аларның әти-әниләре телеңне йотарлык пылаудан һәм башка ризыклардан авыз итеп, бәйрәм концерты карап ял иттеләр. Бу Гает бәйрәме безне барыбызны да берләштерә. Менә монда нинди генә кешеләр юк. Татарлары да бар, бүтән милләт халкы да бар. Менә бөтенесе шушы көнне сөенеп, шатланышып, бер-берсен тәбрик итеп, бүләкләр бирешеп, аллый торган көнебез инде ул безнең. Безнең бит менә мөселман балалары да күрә, бүтән милләтләрнең бәйрәмнәре бик күп, алар бәйрәм итәләр, аларга да кызык. Менә шушы гасырлар буе безгә сакланып килгән шушы бәйрәмебезне без дә күтәреп чыксак әйбәт булыр иде дип шундый теләктә калабыз инде. Чөнки менә бу совет заманында, совет вакытында бу бәйрәмне бетерергә тырыштылар, аны күрсәтмәделәр. Ә без киресенчә менә балаларыбызга гает дигәчтен дә мәчеткә барып кайттың да шуның белән бетте дигән сүз түгел. Гает дигәчтен менә шушы рәвештә менә бәйрәм итеп, зур итеп, алалап шушылай үтәргә тиеш дип уйлыйбыз инде. ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Умница, молодец. Рамазанның рухы менә безне ул бер ай буе яшәтте. Карыннарыбыз буш булса да, көндезләрен күңелләребез тулы булды. Менә шушы рух безне ел дәверендә иншалла яшәтсә иде. Аллаһ Тәгалә бар изгелекләребезне дә кабул итсә иде. Әлеге чарадан барысы да канәгать калды, бигрәк тә кечкенә балалар. Әлбәттә, синең өчен шундый зур бәйрәм оештырсалар, син моңаеп утырыр идеңме?